Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Шартнаменің күші. Татарстанда масштаблы профсоюз марафоны старт алды. Эшләрегезне, үзегезнең фикерләрегезне, коллективный договор турында фикерләрегезне безгә ачыклап җиткерәсез дип ышанып калам. Бұрынғы заман авазлары. Кадим Әлмәт этномузыкаль коллективы яңа программа тәкъдим итте. Әле безнең күңелебезгә үтеп кергән киләчәктә менә безнең балаларыбызны тәрбияли торган моңнар, алар мәңгелек. Медиа-форум. Түбән Камада 5-нче региональ телевидение фестивале узды. Киләсе елга обязательно шушы фестивальгә килер өчен яхшы сюжетлар ясарга, катнашырга. Татарстанда мәгариф учреждениеләр арасында коллектив килешү, оның кеше нәрсәдә дип исемләнгән марафон уза. Бөтен Россия мәгариф профсоюзының Татарстан Республика оешмасы инициативасы белән оештырылган әлеге акциядә берничә ай дәвамында җәмгыятебезнең 49 районыннан һәм шәһәреннән 500-гә якын педагогик коллектив катнашачак. Марафонның Азнакай шәһәрендә узган төбәк этабы хакында тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Марафон республикада 4 апрельдән старт алган. Монда мәгариф учреждениеләренең беренчел профсоюз оешмалары вәкилләре үзләренең коллектив килешүләренең уникальлеге турында сөйли, профсоюз тормышын яктырта. Этот марафон переходит из района в район, из территории в территорию. Бу марафон 2025 ел дәвамында районнан районга, территориядән территориягә күчә. Һәм менә без бүген Азнакай районында. Территориаль яктан биредә шулай ук үзләренең иң яхшы тәҗрибәләрен алып килгән башка якын районнар да бар. 21 ноябрь көнне Казанда без мәгариф форумын уздырачакбыз. Анда турыдан-туры килешүләр, территориаль килешүләр һәм әлбәттә инде коллектив шартнамәләр төзү белән шөгыльләнүче структуралар һәм ведомстволарда катнашачак. Реальных соглашений и, конечно же, коллективных договоров. Азнакайда узган төбәк этабында Әлмәт, Бөгелмә, Баулы, Лениногорск, Сорман, Мөслим, Ютазы һәм Азнакай районыннан педагогик төркемнәр катнашты. Очрашуда шулай ук профсоюз лидерлары, хезмәт һәм мәшгульлек бүлеге белгечләре, хакимият һәм җирле органнар вәкилләре дә бар иде. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Бүген инде сез үзегезнең талантларыгызны, үзегезнең эшләрегезне, үзегезнең фикерләрегезне, коллективный договор турында фикерләрегезне безгә ачыклап җиткерәсез дип ышанып калабыз. Һәр команданың чыгышы уникаль һәм эчтәлекле булды. Катнашучылар педагогларның хокукларын яклауның мөһим мәсьәләләрен аңлаешлы формада яктыртты. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлбәттә, мәгариф һәм әхлак, шәхес формалаштыру һәм заман таләпләре темасына 14-нче региональ раштуа укулары узды. Аның кысаларында тәрбия мәсьәләсенә кагылышы булган белгечләр үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Раштуа укуларында күтәрелгән тема барлык халыклар, барлык буын өчен дә мөһим. Шуңа күрә чарада Бөгелмә һәм Әлмәт епископы Мефодий, мәчет имамы җәмәгать эшлеклесе Фәһим Әхмәтҗанов, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Фәнис Муртазин һәм башкалар катнашты. Төрле темага докладлар да булды. Анысын Православие гимназиясе укучылары әзерләгән иде. Укытучылары Людмила Кузнецова фикеренчә, яшь буын тәрбиясе үзара хезмәттәшлектә. Шуңа күрә мондый чаралар шәхес тәрбиясендә мөһим ди ул. Теләсә нинди әдәби әсәр геройын ачып салу, аларны аңлау өчен өстәмә алымнар куллана белергә өйрәтә мондый очрашуларга әзерлек. В любой проект он рождается на уроке. Именно на уроке заинтересованность появляется у детей, и мы идем дальше. Поэтому углубленно
проникнуться произведением, понять характеры героев, причем через определенные приемы литературные. Это очень сложная тема. Үз тәҗрибәләре белән волонтерлык штаблары җитәкчеләре дә уртаклашты. Алар фикеренчә, игелекле эшләр аша игелекле шәхес тәрбияләнә. Әлбәттә, инде бу өлкәдә мәдәният учреждениеләрендә өлеше шактый. Мисал өчен, театр акны карадан, яхшыны яманнан аерырга өйрәтә. Бу хакта шулай ук спикер булып чыгыш ясаган Әлмәт театры белгече Юлия Исмәгыйлова да ассызыклады. Альметьевский театр, татарский по языку, татарский по происхождению. Әлмәт театры татар театры булса да, бездә рус мәдәнияте, рус сәнгатендә күтәрелгән темалар яктыртыла. Без бер яссылыкта эшлибез. Искусство. Поэтому связь абсолютно прямая, конкретная. Чара эшлекле төстә узды һәм әхлакый тәрбия бирү һәм шәхес формалаштыру мәсьәләләрендә мәгариф, иҗтимагый һәм дини институтларның үзара хезмәттәшлеген ныгытуга юнәлдерелгән иде. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 17 ноябрь бүтін дөнья вакытыннан алда туган балалар көне. Шул уңайдан 2019 елдан алып һәр ел балалар хастаханәсендә вакытыннан алда туган балаларны һәм аларның гаиләләрен чакыру традициясе дәвам итә. Быел да шундый очрашу узды. Гаиләләр белән Алсу Әхмәтҗанова аралашып кайтты. Ел башынан алып, бүгенге көнгә кадәр Әлмәт районында 66 срогыннан алда туган бала теркәлгән. Ул балалар йортыннан соң шушы хастаханәгә күчерәләр. Монда инде табиблар аларның сәламәтлеген контрольдә тоталар. Вакытыннан алда туган бала көне табиблар, шәфкать туташлары һәм әлбәттә балалар үзләре һәм аларның әтәниләре өчен үзенчәлекле вакыйга. Кайчандыр үз тормышлары өчен көрәшкән кечкенә геройларның хәзер үсүен, якыннарының сөендерүен һәм безнең җәмгыятьнең бер өлеше булуларын күреп куанабыз, ди табиблар. Это день, когда мы можем напомнить обществу о том, что каждый ребенок имеет право на жизнь, в том числе тот, кто родился раньше срока. Имеет право на жизнь, заботу и качественную медицинскую помощь. Вообще мелкие детки, это 33-34 недели, сейчас родоразрешается в Казани на 3-м уровне. Это 7-я городская больница и РКБ. Гомумән алганда 33-34 атналык сабыйларны хәзер Казанда таптыралар. 7-нче хастаханәдә һәм республика клиник хастаханәсендә. Барып җитеп өлгермәгән хатын-кызлар бездә бала таба. Алар барысы да реанимация балалары. Начар туалар, начар сулыйлар. Узган ел вакытыннан алда дөньяга килгән 184 баланың 73-е бездә туды. Калганнары план буенча Казанда. Вот таких недоношенных, которых именно на нашем уровне. Остаханәләр, уеннар, артистларның чыгышлары һәм әлбәттә иң авыр вакытта аларны кайгырткан медицина хезмәткәрләре белән аралашу көне бу. Монда килгән һәр гаиләнең үз тәҗрибәсе, үз тарихы бар. Күпләренең ашыгып туган балалары игезәкләр. Девочки родились очень рано, на 27-й неделе с весом 655 и 654 грамма. Это очень мало. Кызларым бик ерте 27 атнада тудылар. 655 һәм 654 грамм авырлыкта иделәр. Мәриямның хәле авыррак иде. Ул Әлмәттә реанимация бүлегендә 1 айдан артык ятты. Шакира 10 көн ятты. Аннары безне Казанга җибәрделәр. Чөнки анда җиһазлар күбрәк диделәр. Отправили в Казань, потому что там больше оборудования. Балаларның күңелен күрергә дип аниматорлар ролендә бәләкәч балалар бакчасы тәрбиячеләре килгән иде. Мондый чарада беренче тапкыр катнашабыз. Бүгенге балаларны күреп бик тә куандык, күңелгә рәхәт булып китте. Бер нәрсә белән дә алар аерылмый сәламәт балалардан. Шулай ук көләләр, шулай ук уйныйлар, шулай ук шатланалар. Әгәр дә аларның көлүләрен без күрә алабыз икән, ул безнең өчен бик тә зур сөенеч. Алсу Әхмәтҗанова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Халык яратып өлгергән татар җырлары үзгә яңгырашта. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Кадим Әлмәт этно-музыкаль коллективы үзенең яңа программасын тәкъдим итте. Сез яраткан җырлар исеме астында узган бу тамаша борынгы төрки музыка уен коралларында уйнап башкарылды. Премьерага чаклы журналистлар өчен музыка уен кораллары күргәзмәсендә экскурсия оештырылды. Биредә 750-дән артык корал урын алган. Араларында иң күбе төрки уен кораллары. Россия күләмендә караганда бу иң күләмле күргәзмә. Музей экспонатларынан аермалы булары аларны тотып кына түгел, уйнап та карарга була. Татнефть Хәйрия фонды мәдәният һәм мирасны саклау өлкәсендәге проектлар җитәкчесе Павел Корчагин фикеренчә, нәкъ менә шушы үзенчәлек Кадим Әлмәт коллективы барлыкка килүгә сәбәпче була. Эта выставка – это база для изучения, возрождения, популяризации музыкально-поэтического наследия. Очень условно назовем ее до периода прихода Великой Гармонии, баяна, татарскую музыкальную культуру.
Это десятки инструментов, про которые сегодня вы услышали, рассказали. Это и домбра, это и колокубыс, это и дав. Күргәзмә шәллеге һәм концерт программасы музыкантлар һәм ансамбль солистлары башкарган эшнең бер өлеше генә. Алар этник музыка буенча лекцияләр, остаханәләр оештыралар. Әлмәт, Ознакай, Лениногорск шәһәрләрендә музыка мәктәпләре базасында балалар өчен этномузыкаль ансамбльләр булдыру да шул программа кысаларында алып барыла. Моның өчен архивларны өйрәнү, борынгы музыка уен коралларын торгызу буенча зур эш башкарылды. Узган гасыр үрдәкләре буенча костюмнар тегелде, бизәнгечләр булдырылды. Премьерага килүчеләрне исә музыкаль экскурсия көтә иде. Кичә барышында яңгыраган һәр корал турында мәгълүмат халкыбыз яратып башкарган җырлар белән үрелеп барды. Шулай итеп, күргәзмәнең бер өлеше булган Кадим Әлмәт ансамбле коллективы агарту эшен сәхнәдә дә дәвам итте. Бер сәгатьтән чак кына артык барган программаны тамашачы яратып кабул итте. Анда татар халык җырлары һәм берничә буын дәвамында телдән төшмәгән яраткан композицияләр. Су буеннан әнкәй кайтып килә җырының авторы Луиза Батыр Булгари бу кичтә үзе дә тамаша залында иде. Азакта туган тел җыры башкарылды, аңа бөтен зал кушылды. Бик нык ошады, бигрәк нык үзәккә үтеп керә торган җырлар. Әлми менә бу көннәрдә Исия Бәдретдинованы тыңлаган идем. Ул шундый ошатып кайткан идем. Бу икенче тәүзгә бигрәк тә матур инде. Ничек диләр, тәннәрдән шимертеп торды, шундый матур җырладылар. Искитмәле булды бу. Бу концерт, бу чыгышлар чынлап та искиткеч халык моңнары. Әле безнең күңелебезгә үтеп кергән, киләчәктә менә безнең балаларыбызны тәрбияли торган моңнар, алар мәңгелек. Безнең традицияларыбыз, гореф-гадәтләребез, безнең үткәнебез, безнең киләчәгебез һәм инде безнең яшәешебез булырга тиеш ул моңнар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Журналистларның төп максаты сыйфатлы контент булдыру. Камский бриз исемле фестивальнең остаханәләре нәкъ менә шуңа багышланады. 13-14 һәм 15 ноябрь Түбән Кама 5-нче тапкыр бөтен республикадан телевидение хезмәткәрләрен җәлеп итү үзәгенә әверелде. Вакыйганың масштабын катнашучыларның рекордлы саны раслый. Быел бәйгегә 200-дән артык гариза килә. 2 көн дәвамында катнашучылар тәҗрибә уртаклаша, яңа күнекмәләргә өйрәнә һәм бәйге нәтиҗәләрен көтә. Чарада без дә катнаштык. Фестивальнең ничек узуы турында Алсу Нуриева материалында. Танылган спикерлар үз эшләү алымнары һәм серләре белән уртаклашты. Бөтен Россия дәүләт телевидение һәм радио тапшырулар компаниясенең Казандагы корпункт мөдире Алмаз Хакимов паркет төшерүдә сыйфатлы эш серләрен ачты. King of Media җитәкчесе Роман Королев электораль сәясәттә аралашуда традицион булмаган алымнар турында сөйләде. Татарстан Яңа гасыр каналы махсус хәбәрчесе Зөфәр Дәүләтшин катнашчыларны хәрби тематикага багышланган бәйге эшләренә анализ ясады. Быел беренче тапкыр журналистикада нейрошелтерләрне куллану турында да сүз барды. Пром что такое? Это запрос, если дословно переводить, это подсказка. Вот. Все промпты обязательно нужно писать на английском языке. Если вы напишете на русском, нейросеть может просто вас не понять. Яңа белемнәр алырга һәм күнекмәләрен арттырырга Татарстанның төрле районнарыннан 40-тан артык катнашучы җыела. Алар арасында Рәсил Гыйләҗев. Ул Питрәч ТВ каналында контентны төшерү һәм монтажлау өчен җавап бирә. Фестивальдә 2нче тапкыр. Моннан кайтканнан соң шул кадәр яңа хисләр белән эшлисе килеп китте. Киләсе елга обязательно шушы фестивальгә килер өчен яхшы сюжетлар ясарга, катнашырга. Аннан соң монда кешеләрнең сәхнәгә бүләк алганнарын күргәч инде бераз шундай уйлар туйды. Камский бриз фестивален күркәм традиция буенча Камский артык үзәге үзендә кабул итә. Остаханәләр, очрашулар дәвам итәләр. Бүген фестивальнең 2нче көне һәм әлеге минутларда мин алып баручыларның стиле турында белергә барам.
Камера һәм студия яктыртуы төсләрне һәм текстурларны кабул итүне үзгәртә. Шуңа күрә көндәлек макияж экранда тонык күренергә мөмкин. Кадрдагы бьюти серләр һәм имидж турында катнашучыларга Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директорының мәгълүмати тапшырулар буенча урынбасары Светлана Кадырова, телевидение өчен макияж буенча эксперт Зөһрә Гарипова һәм шәхси стилист, блогер Элла Вәлиәхмәтова сөйләде. Для того, чтобы выглядеть сдержанно, но при этом все-таки интересно в кадре, не просто рубашка, да, можно добавлять какие-то элементы, что-то вроде, например, жилеток. В данном случае здесь интересно смотрится такой воротничок, который сверху. Бүлекләү тантанасын барлык катнашучылар да дулкынлану белән көтте. Республиканың иң яхшы телеавторлары 6 төп номинациядә көч сынашты. Безнең команда өчен ул аеруча үзенчәлекле булды. Һәр кадр һәм сәнгать зәвыгы бәйләнгән видео төшерү сәнгате номинациясендә иң яхшысы дип безнең хезмәттәшебез, видеооператор Олег Павлов танылды. Фестиваль, трендлар, вертикаль видео, нейрошелтәрләр һәм телевидениеның киләчәге турында фикер алышу белән тәмамланды. Хоснулиева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә күренекле Олимпия чемпионы, Дөнья һәм Европа чемпионы Александр Павлович Курынов истәлегенә авыр атлетика буенча 51-нче бөтен Россия ярышлары узды. Ярышның бу форматы колабыз өчен беренче, аның барышын теләгән һәр тамашачы гына түгел, барлык Россия төбәкләреннән дә онлайн форматта карый алдылар. 45 килограмм һәм аннан да авыррак штангаларны күтәрү кызларга гына түгел, егетләргә дә бик авыр булырга мөмкин. Шуңа да карамастан спортчылар моны бик җиңеллек белән эшләп, чөнки алар беренчедән моңа әзер, икенчедән бу спорт төрендә кешенең барлык мускуллары да кечкенәдән ныгып үсә ди чараны оештыручылар. Россиянең 15 төбәгеннән 180-нән артык иң көчле атлет медальләр өчен 15 яшьтән өлкәнрәк егетләр һәм кызлар 20 үлчәү категориясендә көч сынаша. Араларында Ярчалыдан Марат Мадьяров спортчылары да бар. Ул үзе дә мондый ярышларда ныгыган шәхес. В 90-е годы, когда я сам принимал, я выступал на этих соревнованиях. Тогда они проводились в Казани, в Батыре, в спорткомплексе. В 90-е годы я 10 раз выиграл эти соревнования. Олимпия чемпионы Александр Курынов истәлегенә ярышлар тарихы инде 50 елдан артып киткән. Шул дәвердә ул халыкара күләмендәге дәрәҗәгә күтәрелгән булган. Соңгы еллардагы дөнья күләм вазгыять бу төр спортка да тәэсир итми калмаган. Шулай да чараны оештыручылар аны узган югарылыкка күтәрүне максат итеп куйган. Уровень этих соревнований в 2000 году был под статусом международные. Приезжали до 12-15. 2006 елда әлеге ярышлар халыкара дәрәҗәсендә узган иде. Анда 12-15 ил вәкиле катнашты. Бүген безнең максат шул статусны кайтару һәм киләсе елда ярышларда якын илләрдән спортчыларны күрәсебез килә. Казахстана, Узбекистана, там, да, ну хотя бы из ближайших стран. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.